Рөстем Мигнаханов Татарстанның 2-ышмасына республиканың хезмәт батырлыгы предприятиесе исемен бирү турындагы указны имзалады. Аңа Карпов исемендәге химия завода һәм Хөкмара Киз итек комбинаты ия булды. Алар бик Ваттан сугыш елларында илне үзลิксүз рәвештә хәрби продукция белән тәэмин итүләре, уышма хезмәткәрләрнең фидакар хезмәте өчен бүләкледе. Менделеевскийның Карпов исемендәге завода 100 елдан артык химик maddәләр ясы, дарулар төзелиш материаллары җитештерә сугыш елларында Украинда тормаға тормағы үшін егерме түрдегі продукция шығара. Монда өз уақытында тонылған химиклар Дмитрий Медензелеев, Борис Збарский, Лев Карповлар үшлеген. Хоқмара фабрикасынан 1941-ден 45 арасында миллион ярым пор еңа итік фронтқа жіберлі. Еуқырыннан қойтарылған тағын 6 миллион порны түсетіп қобат ұзатқанлар. Хазір Татарстанда 16 ұйышма қызмет батырлығы предприятиесі есіміне лайық. Олар арасында башқаланың авиация вертолет заводлары, мотор тезу җитеш бөрләшмәсе, казаның тары завода һәм башка бар.